Мәгариф һәм фән министрлыгы Алтынчы халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе. Халкыбызның бөек улы белән бөтен дөнья горурлана. Елдан-ел шагыйрьнең төрле төбәкләрдә яңа һәйкәлләре ачыла. 2023 елда Саха Республикасы баш каласы Якутск шәһәрендә, Казахстан Республикасының Семей шәһәрендә Муса Җәлил һәйкәлләре ачылды. Телдән телгә риваять итеп сөйләрлек батырлык кылган герой шагыйрь һәркемнең күңелендә. Татар милләтенең бөек шәхесе, онытылмас улы Муса Җәлилнең тормышы, каһарман риваяте. Нәрсә бар? Туктагыз, туктагыз, туктагыз. Берегез генә сөйләсен. Әйдә син, әйдә син, син сөйлә. Без балык тотканда Мусаның ялгыш ирене кармакка эләгеп калды. Ой, Алла! Сезнең тоткан ташбашларыгызны песиләр дә ашамый бит инде хәзер. Эй, Алла! Минем исем китми дә. Әнә Муса бит балык тотарга ярата. Эй, Җебемә, мә, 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 мә. Җебемә. Җебеп бит син. Әби. Егет чакта алай гына була инде ул. Әкият укы әле, әби. Эй, улым. Әкият укы дип теңкәмне корытасың. Инде укымаган әкият калмады бит. Зинһар, укы әле. Ярар, ярар. Әйдә, утырышыгыз. Утырышыгыз, әйдә. Борын-борын заманда яшәгән ди булган ди бер шук шаян малай. Табигать кочагында үскәнгәме бик хисле малай булган. Кыш көне Чаңгы чанада шуарга яраткан. Җәй җиткәч, инештән кайтып кермәгән. Табигать кочагында үскәнгәме, бик хыялый булган малай. Кечкенәдән үк кичләрен шәм яндырып, ак кәгазьгә серле сүзләр язган. Ул сүзләрне укыган кеше язмыш серләренә төшенә икән. Малай ул язмаларны куен кесәсенә генә яшереп, кадерләп саклаган. Әйтерсең лә аның язмышы шул язуларга бәйле булган. Бары тик бер генә якын дустына ул үзенең серләрен белешкән, бүлешкән иде. Синең белән бүлешкән. Муса, мин белештем. Иртәгә әтиләр Ырынбур базарына бара. Бик ялынып сорагач, әти безне дә утыртып барырга ризалашты. Ә, шундый зур шәһәрдә редакцияне ничек табырбыз соң? Эй, тапкансың борчылыр нәрсә. Анда инде кешедән сорашып табырбыз. Кызыл йолдыз редакциясен белмиләр дисеңме? Ә, шигыремне ошатмасалар, йөрмәгез монда буталып дип куып чыгарсалар? Мин аңламадым. Син гәҗиттә басыласың киләме? Килә, әлбәттә. Килгәч, ык-мык диеп торма. Әйдә, моны ошатмасалар, башкасын язырсың. Ял итәргә кирәк, иртән иртүк китәсе бар. Китерерсең. Ана. соң бер булмаса? Фикерләшеп алыр идек. Әйе, яңа идеялар да бар. Ярый булды. Хуш. Төшә бирәсез балалар. Һа? Берәр хәбәр җибәрделәрме? Йомыш белән кердегезме? Юк, җибәрмәде. Безгә мөхәррир абый кирәк иде. Әйе. Мөхәррир абыегыз Шәриф Камал белән мин булам. Әллә берәр берәр хат фәлән китердегезме? Сөйли инде, сөйли. Абый, менә бу малайның сезгә сүзе бар иде. Әйе. Үзе булса әйтсен. Минем сезгә шигырем бар иде, абый. Шигырь? Әйе, шигырь менә. Сиңа ничә яшь, энекәш? 13. Сез аңа карамагыз. Ул кечкенә булса да, ул үзләренең яшьтәшләрдән арасында иң акыллысы. Шигырь. Эх, Кем язды моны? Менә бу язды. Әйе, мин. Үзең яздыңмы? Үзем. Әле үзең язсаң, үзең укып күрсәт әле. Кулыма мин кызыл кылычны алсам, шулай шуннан кызыл фронтка барсам, олуг бер дәрт белән сафка атылсам, кулымны уртага, дошманга салсам, бөтен куәт белән шунда сугышсам, җиңелми мин һаман да алга барсам, менә шунда берәр пуля очса килсә, килеп ул күкрәгемне бишкә киссә, үлем кулы килеп басса, егылсам, җаным күккә гарешкә очса китсә. Менә шунда бәхетле мин. Бәхет шул. Минем өчен зур олуг шан, зур бәхет ул. Шулай эшче, кораллан, бар сугышка, юлыңнан кайтма син, кирәк, егыл, үл! Молодец! Молодец, булдыргансың. Исемең ничек? Җәлилов Муса. Әйбәт, әйбәт, әйбәт шигырь. Без моны гәҗиткә бастырырбыз. Менә бу көнне һәм мин әйткән сүзләрне исеңдә калдыр. Бүген син Муса атлы гап-гади малай гына. Әгәр тырышып укып, шушындый шигырьләр язуыңны дәвам итсәң, киләчәктә бөек Җәлилов булачаксың. Рәхмәт, абый, рәхмәт. Ярый, уңышлар сиңа, энекәш. Сау бул. Сау булыгыз, рәхмәт, абый, бик зур. Зур язучы булгач, мине дә онытма түлке. Мөхәррир патша белән очрашканнан соң, малайның хыялы тормышка аша. Иҗат иткән серле сүзләре матбугатта басылып чыгып, бөтен төрки дөньяга тарала. Ул тагын да рухланып яза, иҗат итә башлый. Аның язганнарын үзе кебек малайлар һәм кызлар исләре китеп укый, яттан өйрәнеп, бер-берләренә сөйлиләр. Мусаның тизрәк үсәсе, бу дөньяның бөтен серләренә төшенәсе килә. Шундый хыяллар белән ул тормыш дип аталган зур юлга кузгала. Тик бу юлда ул үзен нинди сынаулар көткәнен әле белми. Эй, абый, син белмисең, без уйнадык та соң бүген. Эй, күңелле булды соң, ай-һай рәхәт, кызык уен. Барчабыз без ун бала без, җыйнаулы булдык тәмам. Су буе булды калабыз, чүпне куйдык кәртәдән. Шунда без бер вакытны зур чокыр ярлар ясап, сукалап зур йомры тупны уйныйбыз, ай-һай рәхәт, йөгерәбез, эй, чабышабыз, кушабыз да узышабыз. Тупны Бардык урманга табан. Андагы әй ул матурлык онытыласың дөньядан. Җир җиләкләр андагы ул, бөрлегәннәр, алмалар. Барсы да тәмле, барсы да мул, барсы да баллы алар. Көн буе йөргән шулай итеп, кырда, урманда бүген җырлашып без шигырь әйтеп, калдырып урман юлын туп-туры килдек шушында. Җәйге мәктәпкә диеп, бир китапны, абыем, ә, безгә. Без аны укыйк, күрик, уйнап алгач безнең бит укыйсыбыз килә. Җимеше бит ул күңелебезнең. Бир китапны, бир генә! Укыгач, белгәч барын да өйгә кайтырбыз да без. Йоклый-йоклый бергә-бергә шат узар һәм төнләбез. Муса Җәлил. Кышкы шигырь. Кар. Әйтерсең лә, ап-ак кәгазь. Теләсәң шигырь, теләсәң җыр яз. Нур каләмен кулына тотып, чыгып баскан шагыйрь кояш. Күктәге җиле белән карны җиңел генә, нурга төренеп карлар оча. Ичмасам шигырь менә! Аны зәңгәр урман укый, бөдрә карлы кырлар укый, чыршы кызы җырлап утыра, ә күрәсең, ул да укый. Яшел бәрхет күлмәк кигән, итәкләре җиргә тигән, беләм, беләм, кояшны шушы чыршы кызын сөя. Яшел фуфайкасын киеп, чаңгы өстендә җырлап, биеп, битләреннән нур балкытып, минем сөйгән кызы чыкты. Утауларга менеп басар, ефәк кырда чигеш ясар, яшьлек дәрте балкый анда. Менә шигырь бу ичмасам. Кояш Нинди тормыш бездә! Бәхетле без икебез дә, Данлыклы шат илнең Җырын җырлау насыйп бүген безгә. Әйдә, дустым, урманга, Баглар җиткән урманда, Күмәкләшеп, гөрләшеп, Гөлләр үскән юлларга, Җир җиләкләр пешкәнне, Карлыганнар үскәнне, Салкынлашып, уйнашып, Гөл-җимешләр җиткәнне. Әйдә, урман күңелле, Урман аша күңелне, Уртаклашып, берләшеп, Җырлыйк дип уенны. Анда гөлләр аллана, тау буйлары ямьләнә. Чыркылдашып, уйнашып, кошлар, кортлар җанлана. Әйдә, урман сөйкемле, урман җыйган иркенне. Әйдә, шунда җырлашып, уйнап калыйк бу көнне. Анда кошлар сайраша, күгәрченнәр гөрләшә, бергәләшеп, серләшеп, күбәләкләр уйнаша. Әйдә, дустым, урманга, бергә бергә уйнарга, яшьлек үткәч, уйлашып, калсын сагынып сөйләргә. Әйдә, бергә уйнарбыз, җир җиләген җыйнарбыз, моңланышып, киләшеп, ил җырларын җырларбыз. Ой, ой, дустым, ярамый, торып торсын алары. Безне көтә моңланып, еракта эш аланы. Анда иркен, күңелле, ташла, дустым, уенны. Әйдә, бергә чынланып, бизик ямьле болынны. Анда. Ак кулларны сызганыйк та, китик иркен болынга. Иркен кырга барырбыз, кулны эшкә салырбыз. Күгәрчендәй гөрләшеп, урак урып алырбыз. Бездә бөек яшь йөрәк, бездә таза ак беләк. Эш вакытында иренмичә эшләп калырга кирәк. Дустым, дөрес әйтәсең. Бетте сүзем, әйтәсем. Әйдә, китик бергәләп. Эш болыны кайда соң? Бир кулыңны ал, китик. Ямьле бәйрәмгә китик. Эш көнендә тирләп пешеп, эшлик тә бәйрәм итик. Без ирекнең дуслары, ак бәхетнең кошлары. Иркен төндә кырда эшләп, ямьләп без дөньяны. Әйдә, кырга эшләргә, ак ярдәмгә дусларга. Эшләп баргач соңыннан өлгерербез уйнарга. Өлгерербез, арырбыз, киң урманга барырбыз. Бергәләшеп, җырлашып, уйнап, гөрләп калырбыз. Мин кояшка елмаям, ә кояш миңа кул. Мин җилләргә кул болгыйм, дәшәм уйнарга. Үз өемдә үз көем, үз җырым минем. Әйдә җырла кушылып, син дустым минем. Дуслар күп күп булсын, зәңгәр күк күк булсын. Матур матур бала бала, балачак булсын. Гөлләр чәчәк аталар, ямь биреп җиргә ул. Авыр булган эшләрдән җиңел ул бергә. Дуслар булса янәшә, яшәве рәхәт. Әти, әни, туганнар, сезгә мең рәхмәт. Дуслар күп күп булсын, зәңгәр күк күк булсын. Матур матур бала бала, балачак булсын. Дуслар күп күп булсын, зәңгәр күк күк булсын. Әти, әни янында, әби, бабай сагында. Матур матур бала бала, балачак булсын. Дуслар күп, күп булсын, зәңгәр күк, зәңгәр күк булсын. Әти, әни янында, әби, бабай сагында, матур, матур бала, бала, балачак булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күк булсын. Матур, матур бала, бала, балачак булсын. Дуслар күп, күп булсын, зәңгәр күк, күк булсын. Әти, әни янында, әби, бабай сагында. Матур, матур бала, бала, балачак булсын. Хәерле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар! Җәлил укулары әдәби бәйгесендә катнашучылар һәм дә җиңүчеләр! Милли каһарманыбыз, герой шагыйрь Муса Җәлилнең тууына 118 ел тулуга багышланган зур бәйрәмдә сезне сәламлибез! Бүген 6нчы халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесенә нәтиҗәләр ясала, җиңүчеләр бүләкләнә. Әлеге чара Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыклары ярдәме белән оештырыла. Халыкара дәрәҗәсендә узучы бәйгенең география чикләре һәркемне дә шаккатырлык. Муса Җәлилнең шигырьләре дөньяның 48 теленә тәрҗемә ителгән. Бу исә Җәлил укулары бәйгесен бөтен дөнья күләмендә үткәрү, татарның бөек шагыйрен дөньякүләм зурлау мөмкинлеге бирә. 2023 елның 25 октябрендә старт бирелгән 6нчы Халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесенә бер ай эчендә Россия Федерациясенең 26 төбәгеннән, Татарстан Республикасының һәр районыннан һәм чит илләрдән 40 меңнән артык гариза кабул ителде. Бәйгенең географиясе елдан-ел киңәя бара. Быел Әзербайҗан, Болгария, Казахстан, Үзбәкстан һәм Төркияне колачлады. Шигырьләр 23 телдә яңгырады. Бәйге 8 номинациядә үтте. Икенче этап нәтиҗәләре буенча финалга 777 катнашучы узды. Шулар арасыннан мәртәбәле жюри 102 финалистны бүләкләү өчен сайлап алды. Быелгы бәйгенең иң яшь катнашучысы Минзәлә шәһәреннән Тимур Садриев. Аңа нибары 2 яшь. Ә иң олы катнашучыбыз Нижневартовск шәһәреннән Химия Шакирҗанова. Аңа 90 яшь. Быел Муса Җәлил шигырьләренә җыр дигән яңа номинация дә булдырылды. Шулай ук беренче тапкыр езид һәм лезгин телләрендә эшләр каралды. Муса Җәлилнең иҗаты безнең күңелләрдә горурлык, туган илгә һәм милләткә карата тугрылык, мәхәббәт уята. Ә хәзер бәйрәмебезне тантаналы рәвештә ачып җибәрү өчен сәхнәгә Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасының беренче урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фәнис улы Шакировны чакырабыз. Хәерле көн, хөрмәтле Әлеге бәйгедә катнашучылар, килгән кунаклар, газиз милләттәшләребез, иң беренче чиратта барыгызны да Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Шәһрәзи Васил Габделгаяз улы исеменнән сәламлим һәм алтынчы Халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе белән котларга рөхсәт итегез. Октябрь аеннан ук башлап җибәрелгән әдәби бәйгедә менә мәртәбе, мәртәбәле жюри тарафыннан 700 гә 77 эшне аралаганнан соң, ә гомумән аның саны 40 меңнән артык катнашучы, 102 финалистны җиңүчене чыгардылар. Һәм әлеге 102 катнашучы алар бүген менә монда, биредә, татарның мәркәзе Казанның сәхнәсендә бүләкләү тантанасында катнашачак. Мин ни өчен бу турыда әйтәм? Чөнки менә монда биредә баскан, аягын баскан шушы сәхнәгә безнең бигрәк тә яшь буын вәкилләре. Безнең беренче номинациябез 3 яшьтән 6 яшькә хәтле номинациябез бар. Алар гомерлеккә әлеге мизгелләрне дә һәм шушы шигъри юлларын истә калдырачаклар. Әлбәттә, төбәкләр турында әйткән вакытта бүген менә биредә аерым бер автобус, менә 40тан артык кешебез, безнең милләттәшләребез, безнең менә нәкъ Муса Җәлилнең туган көнендә Башкортстаннан килде, безнең Башкортстанда яшәп иҗат итүче татар әдипләре, зыялыларыбыз, иҗат сәнгать әһелләре. Аларны сәламлик әле чын күңелдән. Алар белән без бүген бөек каһарманыбыз, шагыйребез Муса Җәлилнең һәйкәленә чәчәкләр куйдык. Шулай ук Мөәбит дәфтәрләренең төп нөсхәсе Милли музейда чыгарылды. Әлеге чарада да, тантанада да катнаштык. Һәм әлеге Мөәбит дәфтәрләрендә безнең Россия герое рәсем чыгарган булса, Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең менә Мөәбит дәфтәрләре бүгенге көндә һәм аның иҗат юлы, тормыш юлы ул тугрылык символы. Ул аның шигърияте, тормышы бүгенге көндә дә һәм менә бу вазгыятьтә дә ул актуальлеген беркайчан да югалтмый. Без һәрвакыт менә алтынчы мәртәбә инде әлеге бәйгене оештырабыз. Сценарийларын, эчтәлеген уйлаган вакытта шул мәсьәләләргә дә аерым тукталабыз. Биредә менә быелгы алтынчы әдәби бәйгесендә, гала-концертында әле Муса Җәлилнең Гап-гади бер егет буларак, чөнки монда безнең яшь буын вәкилләре утыра, егет буларак ачып, аның әле балачагы, яшүсмерлеге, Гомумән, яшьлек елларының күрелмәгән, әле яктырылмаган, күләгәдә калган кайбер күренешләрен, мизгелләрен, фактлар буларак калган күренешләрне дә күрсәтер, бер өлешен күрсәттек, хәзер алга таба да күрсәтербез. Иң беренче шигырь юлларын ул ун-унбер яшьтә язган, 13 яшендә ул аны иң беренче шигыре нәшриятта басылган. Менә бу барлык Фактлар, әлбәттә, гап-гади авыл егетенең каһарман дәрәҗәсендә күтәрелүенең аерым бер менә сезгә күренешләрен шушы әдәби-музыкаль кичә аркылы күрсәтергә тырышырбыз. Әлбәттә, аның исемен мәңгеләштерү ул безнең бурычыбыз. Инде аның урамнары, уку йортлары, хәтта Әстерхандагы кораб исемен дә безнең Муса Җәлил исемен йөртә. Шуның белән бер рәттән, менә узган елны гына да, 2023 нче елны без Казахстанның Җидепулат, Сәмәй, Кокшетау өлкәләрендә, шулай ук Саха-Якутиянең үзендә Казан скверы белән бер рәттән Муса Җәлилнең бюстын ачтык. Әле ул бер ел эчендә моңа хәтле дә эшләнгән эшләрнең ул дистәләгән проектлар, дистәләгән эшләр, әлбәттә, бу барысы да Безнең бөек каһарманыбызның тарихта эз калдырганын алга таба менә яшь буын тарафыннан да аның исемен мәңгеләштерүдәге роле һәм этәргеч, таяныч булырдай эш-гамәлләр турында сөйли. Мин иң беренче чиратта катнашучыларга аерым рәхмәтләрне җиткерәсем килә. Елдан-ел географиясе дә, катнашучылары да арта бара һәм шунысы да куанычлы, монда 48 телдә 48 телдә генә түгел, 60 телдә аның әсәрләре, шигърияте иҗат ителгән. Безнең биредә әдәби бәйгедә менә 23 телдә яңгырады һәм жюри тарафыннан җиңүчеләр билгеләнгән вакытта да, аның исемен мәңгеләштерү дигән вакытта татар телендә генә түгел, башка телләрдә дә Аның иҗатын җиткерү мәсьәләсе аерым каралды. Һәм елдан-ел номинацияләр дә арта. Безнең быел менә сигезенче номинациябез, Җәлилнең шигырьләренә менә җырлар номинациясендә дә аерым бу мәсьәләгә дә басылды. Әлбәттә, камиллекнең чиге юк, ләкин бу тулы бер аерым хәрәкәт икәнлеген раслаган проект. Барыгызга да бик зур рәхмәт! Бердәм булып, бергә булып, Бөтендөнья татар конгрессы игълан ителгән Шәхесләр елында үзебезнең шәхесләребезне, каһарманнарыбызны барлап, яшь буынга җиткерергә язсын. Рәхмәт сезгә! Әлбәттә, менә мондый бәйгеләрдә иң авыр хезмәт һәм иң зур җаваплылык жюрилар җилкәсенә төшә. Ә безнең жюри иң гадел һәм таләпчән. Әйдәгез, алар белән танышыйк. Рөстәм Галиуллин, язучы, филология фәннәре кандидаты, Муса Җәлил премиясе лауреаты. Инсаф Абдулла, телевидение дикторы, алып баручы, Казан театр училищесы мөгаллиме, Татарстанның ак казанган артисты. Илгизәр Мөхәммәтгалиев, театр эшлеклесе, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты, Дамир Сираҗиев премиясе лауреаты, Татарстанның атказанган артисты. Зөлфия Вәлиева, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты, Татарстанның халык артисты. Алмаз Миргаязов, телевидение һәм радио алып баручысы, мөхәррир, Татмедиа акционерлык җәмгыяте җитәкчесенең радиолар белән эшләү юнәлеше буенча урынбасары, Китап радиосы баш мөхәррире. Камәрия Хәмидуллина, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура әгъзасы, җәмәгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының халык укытучысы. Жюри әгъзаларына сезнең кайнар алкышларыгыз. Шулай итеп, алтынчы халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесендә өченче урынны яулаучыларны һәм махсус бүләк ияләрен сәхнәгә чакырабыз. Унверин Эльвина, Түбән Кама, Безруков Дамир, Әстерхан, Маликова Полина, Норлат, Садыйкова Зилә, Апас, Габдулла Тукай исемендәге Барда гимназиясе укучылары Пермь, Жукова Ираида, Балтач, Сөнгатуллина Гөлия, Мамадыш, Якупова Сиринә, Казан, Казанцева Юлия, Казан, Гыйльманов Сәид, Казан. Николаев. Егор, Чистай, Идрисов Самат, Шәйдуллина Алинә, Казан, Маннанов Нияз, Закирова Диләрә, Казан, Газизова Инелина, Гайфуллина Азалия, Шәрипова Нәфисә, Казан, Хәйруллин Динар, Насырова Гөлнур, Яруллина Лилия, Ильясов Ирек, Казан, Дәүләтшина Майя, Казан, Ловчикова Елизавета, Чиләбе, Панина Анжелика, Чувашия, Малькова Мария, Казан, Хабах Артем, Казан. Букаев Йосыф, Казан, Закиров Инзил, Балтач, Гыйләҗева Назарина, Яр Чаллы, Бирюков Тимур, Чиләбе, Халикова Мәрьям, Биектау, Шакирова Ралина, Арча, Ситдыйкова Диләрә, Арча, Шәмсетдинов Азамат, Яшел Үзән, Кәримов Сәид, Теләче, Загиев Булат, Арча. Фаттахова Илзирә, Теләче, Гыйльфанова Газизә, Кайбыч, Сахапова Нәзирә, Башкортстан, Саматова Әмилә, Казан, Новикова Милана, Түбән Кама, Габдрахманова Амалия, Лениногорск, Кузьмин Александр, Казан, Целуйко Варвара, Чиләбе, Игнатьев Савелий, Башкортстан, Тихонова Мария, Ульян. Старшинов Михаил, Казан, Гыйлемшина Эльмира, Свердлов, Саттаров Илнур, Башкортостан, Мингазова Кадрия, Санкт-Петербург, Шәрифисламова Зөлфирә, Свердлов, Шаманаев Всеволод, Башкортстан, Зәкиева Азалия, Казан, Зелзелә алкышлар җиңүчеләргә. Ә җиңүчеләребезне тәбрикләү өчен сәхнәгә Татарстанның халык артисты Зөлфия Вәлиеваны чакырабыз. Хәерле кич, исәнмесез. Исәнмесез, дуслар, Казаныбызның хөрмәтле кунаклары, барлык җиңүчеләр һәм менә шушы матур әдәби Муса Җәлил әдәби кичәсенә, йомгаклау кичәсенә килгән барлык хөрмәтле тамашачыларыбыз. Сезгә карау шундый рәхәт, сез шундый нурлы, шундый матур. Бөтен җиңүчеләргә минем ихлас, ихлас котлауларым. Һәр халыкның үзенең милли яраткан каһарманы бар. Бездә ул бөек шагыйрь, Советлар Союзы Герое Муса Җәлил. Һәм нәкъ менә шушы көнне аның туган көне. Бүген Муса Җәлилнең туган көне. Гомеренең соңгы мизгелләренә хәтле Бөек шәхесебез, бөек татар улы дошман белән көрәшә. Аның бердәнбер коралы ул сүз, шигъри сүз, аның шигырьләре. Һәм аннан соң шушы ике кечкенә блокнот, соңыннан Моабит дәфтәре дип аталган, исемләнгән, Дөньяның бөтен төрле почмакларына тарала, 94 шигырь һәм 48 телгә тәрҗемә ителә. Без, жюри әгъзалары, быел төрле телләрдә тыңладык бит инде шигырь, Муса Җәлилнең шигырьләрен. Инглиз телендә дә, төрек, хәтта быел вьетнам телендә дә ишетергә туры килде, лезгин телендә. Кадерле җиңүчеләр, кадерле безнең номинантларыбыз, чын күңелдән котлыйм сезне җиңүегез белән. Шигъриятне яратканыгыз өчен, Муса Җәлилнең иҗатын яраткан өчен сезгә бик зур рәхмәт. Изге эш башкарыла, зур, кирәкле эш башкарыла Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан да. Барлык оештыручыларга олы, зур рәхмәтемне белдерәм. Буквально пару слов для тех, кто читал произведения Мусы Джалиля, его стихи на русском языке. Дорогие друзья, огромное вам спасибо. Благодаря тому, благодаря вашей неуемной энергии, благодаря вашему таланту и благодаря вашей огромной неугасаемой любви к поэзии и к творчеству Мусы Джалиля, вот наши встречи с каждым годом становятся все интереснее и душевнее, и душевнее. Огромное вам спасибо и дальнейших успехов! Киләчәктә зур уңышлар барыгызга да котлыйм! Һәм истәлеккә күмәк фото җиңүчеләр белән бергә. Без җиңүчеләребезне чын күңелдән тәбрик итәбез һәм зур-зур рәхмәтләребезне белдерәбез аларга. Бик зур рәхмәт сезгә һәм кайнар алкышлар астында залдагы урыннарыгызга рәхим итегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә зур-зур уңышларга ирешергә насыйп булсын барчагызга да. Бик зур рәхмәт. Ел артыннан еллар үтә. Күз ачып йомганчы, кечкенә Муса егет булып үсеп җитә. Көннәрдән бер көнне ул Ырынбур каласының Шәрык институтына килеп чыга. Бу үзенә бер серле дөнья була. Хыяллар чынга аша торган дөнья. Нәкъ шушы дөньяда ул үзе кебек хыялый фикердәшләрен очрата. Шул фикердәшләре арасыннан Әхмәт исемле егетне ул аеруча да үз итә. Алга таба алар зур юлга бергәләп, якын дуслар булып кузгалалар. Янда дуслар булганда бернинди дә авырлыклар куркыныч түгел бит. Әхмәт Фәйзи белән Муса Җәлилнең дуслыгы мәңгелек тугрылыкка әверелә. Еллар каршылыклар белән сынала. Менә хәзер без икебез дә Мәскәүдә. Ниһаять, бу таш дөньяда миңа да сөйләшергә кеше табылды. Күзгә күз карап сөйләшү хат алышу түгел инде. Мин җибәргәнне укыдыңмы? Укыдым. Укыдым, дустым. Менә мин сиңа күптән әйтәм ич инде. Синнән шәп драматург, либретист чыга, Әхмәт. Ошады, ошады. Рәхмәт, Муса, рәхмәт. Әллә ничек кенә эшкә канатландыра беләсең инде үзең, ә? Болай булса, үзеңә конкурентлар үстерәсең. Әхмәт, миңа конкурентлар юк. Чынлыкта исә иҗатта конкурентлык булырга тиеш түгел. Без менә бер-беребезгә карап үсәргә тиеш. Татарларның язучылары күп булырга, драма театрлары, опера, балет театрлары гөрләп торырга тиеш. Ә шуның өчен без эшләргә, күп эшләргә тиеш, аңлыйсыңмы син? Аңлыйм, Муса, риза. Тукта! Безнең тукталыш! Әйдә тизрәк, чыгыйк. Син Казанга кайчан җыенасың? Бригаднадан. Бригаднадан. Син Казанга килү белән, кичекмәстән Нәҗип Җиһанов белән танышырга тиеш. Алтынчәч либреттосын аңа күрсәтеп кара. Юк, дустым. Алтынчәчтән өметемне өздем инде мин. Монда Мәскәүдә бер композитор белән эшләп караган идек, беләсеңме? Бер-беребезне аңламадык дип әйтимме соң? Нәҗип Җиһанов сине аңлар. Менә күрерсең. Шулай дисең. Әйе. Ярый, мин китим инде, яме. Күрешкәнче. Исәнлектә. Исәнлектә. Сау бул, дустым. Исән-сау. Әйе. Стой! Стой! Стой, кому говорят! Булды бу. Тукталышны бутадыгыз мәллә? Ярты йөрәгемне трамвайда ялгыш онытып калдырдым. Кызык икәнсез, хәзер ни була инде? Ни була, ни була? Төн утырып язган шигырьләрем көл була. Аңламадым. Соң кулъязмаларымны онытып калдырганмын. Бигрәк кызганыч. Сез язучы мәллә? Әйе. Шагыйрь Муса Җәлил. Муса Җәлил. Ишеткәнем юк. Муса. Димәк, сез Казаннан? Әйе, Казаннан. Ә, сез? Мин дә Казаннан. Әминә булам. Әминә. Менә сиңа менә Әминә. Ә сез э, ашыгасызмы? Мин? Юк, ашыкмыйм кебек. Бәлки йөреп кайтырбыз. Бәлки. Кызык кына булды бу очрашу. Син еракта, мин дә еракта. Ә күптәнге якын танышлар күк кул кысыштык икәү йөрәктә. Исмемне дә юньләп белмисеңдер, Үзең шундый сөеп карыйсың. Йөрәгемнең язгы гөлләр төсле Саф булуын сиздең ахрысы. Нәрсә җитә синең күзләреңнең ялкыныннан шулай кабынып яшәү, җирдә гомер ахырынача назлы карашыңны сагынып. Мин үзем дә белмим, нәрсә безне бәйләде соң аера алмаслык. Без сөйләшеп түгел, серебезне күз карашы белән аңлаштык. Шундый назлы, гади күз карашын шагыйрь йөрәгеме аңламас? Сөяксез тел кайчак алдаса да, күз карашы, җаным, алдамас. Мы сквозь ресницы все еще смеемся, Друг другу глядя в жаркие зрачки. Друг друга любим, но не признаемся в любви своей. Какие чудаки! Я все еще влюбленными глазами Твой взгляд ловлю, слежу твои мечты. Меня испепеляет это пламя. Скажи по совести, как терпишь ты? Чуть гляну на тебя, и верно из кокетства Ты непременно мне грозишь в ответ. Ну и шалунья, ну и молодец ты. Будь счастлива, живи 100 000 лет. Ну как дела твои, Муса? Чудесно, отвечу я, и кончен разговор. Лишь говорят глаза, что сердцу тесно, Что мы лишились речи с неких пор. Твой взгляд, как дождь в засушливое лето, Твой взгляд, как солнце в пасмурный денек, Твой взгляд, веселый вешний праздник света. Чуть глянешь ты, и я не одинок. Твои ресницы, ох, твои ресницы, густая туча раскаленных стрел. Твои зрачки сверкают, как зорницы. И я, попросту сказать, пропал, сгорел. Как я тоскую по тебе, как часто, сказав, что не приду, я приходил, а вздумаю уйти, и шутишь, баста, с тобой расстаться не хватает сил. Как сладостно и с каждой встречи ново тайком любить, любимым быть тайком. Но бушевание сердца молодого надолго ли? Что знаешь ты о нем? Егет чагым. Үлеп гашыйк булдым. Конторадагы бер яшь матурга. Шагыйрьләрчә әйтсәк, гыйшкым минем чәчәк атты кышкы салкында. Гөнаһ шомлык кышкы салкын белән томау төште бер көн борынга. Һәм томаулы килеш киттем шулай, кыз чакырган махсус урынга. Утырабыз икәү. Мин яулыкны калдырганмын онытып өемдә. Ә борын нәкъ төпсез кое кебек, сәгать саен литр кимендә. Нишлим инде? Тәмам гаҗиз булдым. Сүз әйтергә хәтта тилмерәм. Җаным, дим дә, һә-һә, дип бер төчкерәм. Сөям, дим дә, борын сеңгерәм. Анысы бер хәл, бәлки, төчкерми дә утырыр идем тавышсыз гына. Гашыйкларча авыр сулыйм дисәм, ямьсез итеп борын сызгыра. Бәла икән, дуслар. Томау белән гыйшык арасында тартышу. Кочакла да кызны син, әйт, имеш. Мин, ә-ә, әтчү! Сине, ә, әтчү! Утыра торгач, ахыры, мин дәртләнеп, тотып кызның ике кулыннан, бер кызык сүз әйтеп көлгән идем, чыкты куйды куык борыннан. Куык кунды барып кыз борынына. Кыз аптырап битен каплады. Мин дә сиздем шунда, мескен гыйшкым, кызган куык төсле, шартлады. Кыз торды да кинәт әйтте миңа, еламады үзе, көлмәде. Сөям дип кызга үрелгәнче, сөрт борыныңны, егет элгәре. Кызым китте, мин дә шул гүрлектән түзә алмыйча йөрәк януга. Ни кызык бар миңа яшәүдән дип, аптекага киттем агуга. Ярсый-ярсый бардым, һәм һич бушка булмады бу минем баруым. Алып кайттым өйгә аптекадан бик куәтле томау даруын. Мин күрмәдем артык мәгъшүкәмне. Томау бетте, гыйшкым онытылды. Көчле булды ул, егет күңеле ике чирдән бергә котылды. Яшьлек үтте, инде картаелды. Яшим хәзер читтә, ышыкта. Теләсәм дә хәзер эләкми миңа. Бер томаулы гына гыйшык та. бүләкләү тантанасын дәвам итәбез. Һәм сезнең көчле алкышларыгыз астында сәхнәгә алтынчы халыкара Җәлил укулары бәйгесендә икенче урын яулаучыларны чакырабыз. Үзбәкова Зәйтүнә, Оренбург, Сибгатуллина Җәмилә, Балтач, Гәрәева Зифа, Казан, Сәетшина Алия, Азнакай, Юнысова Камилә, Аксубай, Кәримова Айсылу, Балтач, Әйдәров Ислам, Казан, Бабаева Адель, Буа, Солтанов Айдар, Казан, Насибуллина Ауфа, Башкортостан. Потапова Валентина, Смышляева Ева, Абдулкаримова Азалина, Гарифуллина Асель, Вахитов Тимур, Павлов Леонид, Казан, Мөхәммәтҗанов Кәрим, Гарипова Азалия, Казан, Габдулла Тукай исемендәге Үзәк китапханә хезмәткәрләре коллективы, Түбән Кама, Гибатуллина Әминә, Буа, Сахапов Тимур, Яр Чаллы, Гайнетдинова Алинә, Кайбыч, Галиуллина Диләрә, Баулы, Сибгатуллина Дилә, Балтач, Закирова Динә, Казан, Хәбибрахманова Нәргизә, Балтач. Иванов Искәндәр, Минзәлә, Әскәрова Зилия, Балтач, Әхмәтҗанова Зөлфинә, Казан, Гайсин Рафик, Башкортостан, Мортазин Асия, Башкортостан, Гусейнова Рена, Азербайҗан, Янкубаев Марк, Казан, Казанцев Роман, Свердлов, Худиев Октай, Азербайджан, Попов Артем, Пермь, Сәләхиев Рамиль, Түбән Кама, Левшина Анна, Алексеевск һәм сезнең алкышлар икенче урынны алучыларга. Җиңүчеләребезне Татарстан Республикасының халык конгрессы, Бөтендөнья татар конгрессы Милли Шура әгъзасы, җәмәгать эшлеклесе Камәрия Хәмидуллина тәбрикли. Хәерле көн, хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать, газиз милләттәшләр! Менә бу Муса Җәлил укулары безнең милләтне берләштерә торган, безне рухландыра торган, юата торган, хисләребезне, я өмет хисләре, киләчәккә өмет хисләре уята торган шундый олпат бер чарага әйләнеп килә. Гомерле булсын иде. Җәлил иҗаты аша без татар дөньясын барлыйбыз. Җәлил иҗаты аша без бер-беребезне таный башлыйбыз күбрәк һәм Җәлил иҗаты, иң мөһиме, туган телебезгә яшәү көче өсти, егәр өсти. Җәлил иҗаты яшәсен! Бу укуларда катнашкан газиз милләттәшләр, хөрмәтле мөхтәрәм җәмәгать, сезне котлыйбыз! Бик зур рәхмәт сезгә, шушындый күңел җылыгыз белән, тырышлыгыгыз белән шушы конкурсны яшәткән өчен, конкурска егәр биргәнегез өчен. Ә инде җиңүчеләрне аерым котлыйсы килә. Хөрмәтле җиңүчеләр, молодцы! Без сезнең чыгышларыгызны һәрберсен карадык, тыңладык һәм бәяләргә тырыштык, гадел бәя бирергә тырыштык. Мөхтәрәм җәмәгать, Җәлил укулары гомерле булсын иде. Киләчәктә, әлбәттә, камилләшүен дәвам итсен, яңа номинацияләр барлыкка килсен. Җәлил укулары идеясен уйлап тапкан, аны гамәлгә куйган барлык оешмалар һәм кешеләргә аерым рәхмәт. Менә шушылай итеп милләтне, телебезне алга таба да яшәтик. Зур рәхмәт сезгә! Бик зур рәхмәт һәм истәлеккә күмәк фото. Икенче урын яулаучыларны тагы бер кат алкышлыйк. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм шушы кайнар алкышлар астында залдагы урыннарга озатып калабыз сезне. Бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә яңадан-яңа үрләр яуларга насыйп булсын сезгә. Муса инде тормышның шактый серләренә төшенеп, алга таба атлый. Вакыт-вакыт. була, хаталана, йөгерә, атлый, һаман каядыр ашкына. Шулай ашыгып барганда ул музыка патшалыгында яшәүче күңеленә якын тагын бер кешене очрата. Аларны Әхмәт дусты таныштыра. Нәҗип бер карашка гади генә тоелса да, бик үз сүзле егет булып чыга. Башта алар бер-берсе белән уртак тел таба алмый азапланалар. Тик әкренләп Алтын чәч дип аталган уртак әсәрләрен язу дәверендә алар аерылмас дусларга әвереләләр. Муса Җәлил белән Нәҗип Җиһанов дуслыкларына соң чиккәчә тугрылык саклый алулары белән меңнәрне шаккатыралар. Ә алар язган Алтын чәч операсы бөтен татар дөньясында зур вакыйга була. Син урмансың алтын чәч, Яңы чишмә буенда, Чишмә акканын кара, Алтын чәчеңне тара. Күңелем сыйфатсыз күңелем, Йөзең кояш шикелле, Чәчелгән Рәхмәт сезгә, кызлар. Рәхмәт. Рәхмәт. Ай, котлыйм, котлыйм. Нәҗип, рәхмәт алтын чәч өчен, рәхмәт. Юк, юк, ул синең уңышың. Алай түгел, алай түгел, бу безнең уңыш. Шулай булсын әйдә безнеке. Ай, дустым, димәк син китәргә карар кылдың инде, әй? Ил батырны сыный батканда, егетләр анда чагында мин монда кул кушырып утыра алмыйм бит инде. Шулайдыр, шулайдыр. Син инде әйткәнне эшли торган кеше, синең белән бары тик килешергә генә кала. Кара әле, мин бер либретто өстендә эшли идем. Тәмамлау белән язып җибәрәм, ярыймы? Бик әйбәт, мин түземсезлек белән көтәрмен. Кара әле, менә бабалардан калган бик борынгы йола искә төште бит әле. Алай дуслар аерылышканда билбаулар белән алышырга тиеш икән. Шулай эшләгәндә күрешүләр дә тизрәк була. Әллә нәрсәләр беләсең син. Әйдә әле, әйдә әле сынап карыйк. Яле, менә шушылай. Соң миннән сиңа. Менә. Яхшы. Ярый. Күрешкәнче, брат. Күрешкәнче. Исән сау. Исән сау. Хатлар яз, яз. Шулай. Муса белән бу соңгы очрашуны мин кат-кат башымнан кичердем. Кат-кат аның белән шушылай күңелемдән сөйләштем. Аның шушы каешын гомерем буе күз карасы да бик кадерләп сакладым. Шушы каеш аша мин ничектер Мусаның җан җылысын тоя идем шикелле. Муса, көт, тиз арада җибәрәм дисә дә, вәгъдә иткән либреттосын җибәрә алмаган күрәсең. Алай да минем күңелем кайный, минем монда күргәннәрем, минем монда ишеткәннәрем, тиз арада кайтып җитәрмен дә без Бөек Ватан сугышы батырлары турында бергәләп опера язарбыз. Ул Җиңү көнен бик түземсезлек белән көтте. Ләкин Җиңү көне якынайган саен шагыйрьнең гомере дә кыскара барганлыгын без ул вакытта белми идек. Мин шулай дустымны гомерем буе бик сагынып яшәдем. Һәм Әхмәт Фәйзи белән бергә язылган Шагыйрь операсында без Мусаның якты истәлегенә багышладык. Төн утырып, шагыйрь шигырь язды. Ак кәгазьгә тамды яшьләре. Тышта давыл иде. Бер туктаусыз күк күкрәде, яшен яшьнәде. Җил ишектән кереп өстәлдәге кәгазьләрне чәчте, туздырды. Аннан чыгып тышка, йөрәк яргыч ачы тавыш белән сызгырды. Тау-тау булып дәрья дулкынланды, яшен сукты калын имәнне. Эч пошыргыч шомлы тынлык басты тирәдәге карсак өйләрне. Тик төн буе шагыйрь бүлмәсендә ут балкыды көннән яктырак. Давылланып аның йөрәгеннән ак кәгазьгә хисләр актылар. Шагыйрь торды тынып таң алдыннан. Язганнарын җыйнап яндырды. Үзе китте чыгып. Җил басылды. Давыл тынды. Ал таң кабынды. Төн утырып, шагыйрь нәрсә язды? Нинди хисләр аны ярсытты? Язганнарын биреп җил иркенә, таңда үзе кая ашыкты? Сез сорагыз аны исәр җилдән, яшеннәрдән, дулкын тавыннан һәм сорагыз ямьсез төнне куып, таң тудырган көчле давылдан. Сана бәндән хәбәр гәтерсәләр, О, яркун төшмүш, дәсәләр, Сән инанма, җаным, бу сүзү достлар сөйләмәс, Якын görсәләр. Байрагыма канымла язылган андым чыгарыр гитмәгә. Хакым бармы бәним дүшмәгә? Хакым бармы yorgun kalmaya? Sana benden haber getirseler, memleketi değiştirmiş deseler, sen inanma canım, bu sözü dostlar söylemez, beni sevseler. Memleketten gittim, memleket ve senin için silahımı asıp arkama. Memleketi ve seni değiştirince yerde bana ne kalır daha? Sana benden haber getirseler, Musa ölmüş artık deseler, sen inanma canım, bu sözü dostlar söylemez, seni sevseler. Toprak gömerken, gömemez alevli şarkı dolu gönlümü. Ölüm diye denir mi ki böyle kazanılan ölümü? Муса абый, килеп һәйкәлеңә ачам газап тулы күңелне. Аяз тыныч күкне, илне безгә бүләк иткән идең түгелме? Сатылмагыз, дидем, аяксыз да теш чүкмәгез, дидем халкыма. Мөһаҗирләр чоры кире кайтты. Тән, җан исәнлеге хакына. Ватан дибез дә бит. Улын, ирен озатучы гаилә ул тита. Исән кайтырлармы? Әллә юкмы? Йокысыз төн бүген һәр йортта. Батыр уллар илдә көч сынаша. Аямыйча үзен, тәнен, җанын. Догабызда булыйк. Килер бер көн. Туар илебездә май таңы. скакуне. В чистом поле он с вражеской ратью столкнулся. Но без всадника конь раскакал в тишине по родному селу, а джигит не вернулся. В чистом поле погиб он, в неравном бою, и окрасилась кровью трава молодая. Но простреленный стяг он, как клятву свою, младшим братьям своим завещал, умирая. Над могилой бессмертное знамя горит. В каждом доме тебя поминают любовью. В каждом сердце живет твое имя, джигит. И склонилась страна к твоему изголовью. Яшь бетерә алмас. Җил дә исмәс. Хәтта ул якта керфек какмый хәбәр көтәсездер. Ут эчендә калган солдаттан. Мин әлегә исән, яраландым. Тик хәбәргә чыга алмадым. Бу тормышның бөтен матурлыгын монда килгәч кенә аңладым. Бер туктамый атыш тавышына ничек түзәдер ул? Җир ана. Бу җирләрдә чишмә суы түгел, гөрләвекләр булып кан ага. Яңгыр кебек ядрә яуган чакта күккә карап сорыйм. Я Раббым, бу упкында мин калдым ялгызым. Бик күп дусларымны югалттым. Әле безнең күрәселәр алда. Күрәсе бар язмыш кушканны. Догам белән дусны терелтәмен. Догам белән җиңәм дошманны. Мин оныттым Алсу таң атышын. Мин сагындым тынлык тавышын. Өмет очкыннарын кулга тотып, ут эченә кереп барышын. Халкы өчен бар йөрәген биргән чын егетләр белмим. Бик сирәк. Тормыш агышларын көйләр өчен, матурлыкны күреп, сөйләр өчен исән кайту безгә бик кирәк. Бик кирәк. Бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезнең исән-имин кайтуларын зур түземсезлек белән көтәбез. Алар чын мәгънәсендә Муса Җәлилнең дәвамчылары, варислары. Көрәшләр, кызганычка каршы, югалтуларсыз булмый шул. Әле күптән түгел генә Әстерханнан аянычлы хәбәр килеп иреште. Әстерхан өлкәсе татар яшьләре җәмгыяте лидеры Бердыев Азамат Фаил улы хәрби бурычын үтәгән вакытта батырларча һәлак булган. Аңа Россия Федерациясе Герое исеме бирелде. Туган илебезнең иминлеге хакына гомерләрен биргән барлык батырларыбыз алдында баш иябез. Һәм аларны бер минут тынлык белән алып үтик. Бик зур рәхмәт. Кеше китә хәтере кала җирдә. Сүнмәс җылы кала исәннәрдә. Мәңге тынмас сызылу, әрнү кала. Шәмнәр кала янып, шәмнәрдә. Еллар үткән саен хәтер калка. Тарта һаман үткәннәргә күңел. Артка таба күпме йөгерсәм дә, киткәннәрне кайтарырлык түгел. Бер арлы кадерләр китә, Теләүдә йөрәкләрне салып. Истәлекләр кала, кала көндәлекләр. Ә колакта һаман таныш тавыш, Ә колакта һаман таныш тавыш, Ә колакта һаман таныш тавыш. Дулкыннарны ярга ага җилләр. Дога табулары вакыт кеше. Сагынудан торган хәтерләрдә Мәңге балкый һәрбер киткән кеше. Бер артлы хәтерләр китә, Теләүдә йөрәкләрне салып. Истәлекләр кала, кала көндәлекләр. Ә колакта һаман таныш тавыш, Ә колакта һаман таныш тавыш, Ә колакта һаман таныш тавыш. Бер-бер артлы кадерлеләр китә, Теләүдә йөрәкләрне салып. Истәлекләр кала, кала көндәлекләр. Ә колакта һаман таныш тавыш, Ә колакта һаман таныш тавыш, Ә колакта һаман таныш тавыш. Ә колакта һаман таныш тавыш. Җәлил укулары әдәби бәйгесендә катнашучыларның һәм оештыручыларның тырышлыгы белән татар халкының яраткан шагыйре Муса Җәлил әле дә сафта, ул шигырьләре аша дөнья буйлап атлый. Шулай итеп, сәхнәгә алтынчы халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесендә беренче урын яулаучыларны чакырабыз. Рәхим итегез! Габбазова Гөлия, Биектау, Егорова Таисия, Казан, Галымдинова Назлыгөл, Теләче, Борисов Фәрит, Мәскәү, Идрисова Регина, Азнакай, Теляшев Арсен, Пермь, Хабибуллина Сөмбел, Лениногорск, Марданов Раиль, Марданов Раян, Марданова Раида, Балтач. Сираҗиева Азилә, Камаев Камил, Сираев Ильяс, Шакирова Зәринә, Сираева Дилә, Әхмәтшина Алсу, Яр Чаллы, Миңнемуллин Ленар, Минзәлә, Шакирова Нурия, Казан, Кәримова Азалия, Түбән Кама, Умеркалина Эльза, Башкортстан, Габделкәбирова Алинә, Алексеевск, Енисеев Аяз, Казан, Закиров Эмиль, Балтач. Галимуллина Энҗе, Балтач, Галиуллин Ислам, Арча, Дәнис Зыялы, Төркия, Никитин Лев, Казан, Таиров Юныс, Казан, Сәмирханова Эльвина, Минзәлә, Йосыпова Алисә, Арча, Антипова Земфира, Лаеш. Һәм сезнең алкышлар! Җиңүчеләребезне язучы, Казан утлары журналының баш мөхәррире, Муса Җәлил премиясе лауреаты Рөстәм Галиуллин тәбрикли. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать! Безнең үзе исән чагында ук халкы өчен зур эшләр башкарып, бакыйлыкка күчкәч, гасырлар, еллар дәвамында тагын да кадерлерәк, исемнәре тагын да кадерлерәк, тагын да хөрмәтлерәк була барган шәхесләребез шактый. Шундый милли баганаларыбызның берсе, әлбәттә, ул Муса Җәлил. Бүген дә без аның иҗаты белән рухланабыз. Үзебез әйтеп бирә алмаган фикерләрне аның шигъри юллары аша җиткерәбез. Ана телебезгә, милләтебезгә иң кыен чакларда яклау эзләп, аңа мөрәҗәгать итәбез, аңа сыенабыз. Муса Җәлил бүген дә үз халкы белән, бүген дә үз халкына хезмәттә. Ә Җәлил укулары конкурсы исә, ул шагыйрь исемен мәңгеләштерү генә түгел, ана телебезгә мәхәббәт уяту, яшь буынны тәрбияләү һәм дөнья буйлап сибелеп яшәгән милләттәшләребезне татар мәркәзе булган Ватаныбызга җыю, күңелләребезгә берләшү, берләштерү оеткысы салу да. Шушы күркәм чараны оештырган Бөтендөнья татар конгрессына, җаваплы хезмәт башкарган жюри әгъзаларына һәм катнашучыларның һәркайсына зур рәхмәт. Ә инде җиңүчеләрне ихластан котлыйсым килә, тәбриклисем килә. Җәлил укуларыннан алган иҗади рух күңелләрегездә мәңге дөрләсен. Бик зур рәхмәт һәм истәлеккә күмәк фото. Кадерле җиңүчеләр, без сезне чын күңелдән шундый зур уңышка ирешүегез белән тәбрик итәбез һәм шушы кайнар алкышлар астында сезне залдагы урыннарыгызга озатып калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм дә яңадан-яңа уңышларга ирешүегезне теләп калабыз. Әби, әкият сөйләде. Әй, улым, сөйләмәгән әкият калмады бит инде. Көндез дә, кичен дә әкият сөйләтәсең. Сөйлә инде, әби. Ярый, тыңла алайса. Борын-борын заманда яшәгән ди гап-гади бер малай. Ул әкият тыңларга, чаңгы чанада шуарга, балык тотарга яраткан. Көннәрдән бер көнне ул малай зур батыр егет. егет булып үсеп җиткән. Үсеп җиткән дә иле, халкы өчен көрәшкә чыгып киткән. Киткән. Тик кире әйләнеп кайта алмаган. Батырларча һәлак булган. Бары тик җырлары гына аның батырлыгы турында буыннардан буыннарга Җыр итеп, риваять итеп сөйләгән. Җырларым сез чыгып йөрәгемдә, Ил кыры.